Тотарлар яна барга уйлыйм, чөнки сез минем беренче интервьюларны искә төшерсәгез, анда бит үлеш нәрсә, русча, татарча, мин хәзер татарча әдәби сүзләрне күбрәк истә калдырырга тырышам һәм менә бәлкем берничә елдан мин чиста татарча сөйләшермен. Амин. Мин уйлыйм, киләчәктә татарлар чиста рус телендә сөйләшәчәкләр, ләкин татар сүзен бары тик экзотик сүз иттереп кенә кулланачаклар. Менә без кулланабыз бит әле английча сүзләрне. Вы меня поняли, окей? Окей сүзе нимә? Менә шулай. Бу булай инде. Сейчас поешь и спать. Яме? Менә шулай яме сүзен шулай без бершәр сүзләр генә алып үзебезнең сөйләмдә кулланачакбыз дип уйлыйм. Мондый темпта барса, ул бик куркыныч. Ул татар бетә дигән сүз. Милләт ул беренчедән телдә булырга тиеш. Тел булмаса без биттек. Театр белән кызыксынган яшьләр, мин сезгә әйтим, күбәя бара дип әйтим, чөнки менә безнең театрда бер булмаганны яшьләр күбәя башлады. Ул бик шәп. Менә яшьләр бит инде алар ничек, гафу итегез, гел картлардан гына торса спектакль, алар шундый әйтәчәкләр, юк, нәрсә барам мин аларга карарга. Бик күп очратам мин шундай берне, улы буын яшьләрне аңлап җиткерми. Беләсезме, алар безне күрәсе килә һаман шул зәңгәршәл чорында, беләсезме, менә шундыйрак типажда вакыт бер урында тормый, безгә вакыт белән бергә барырга кирәк, алар аны аңламый. Бу театр буенча гына әйтмим, шул эстрада, ул һаман татар икән, костюм, шалбар, түбәтәй, ак каен, сандугачлар, мин сине яратмыйм, менә шундый җырлар турында гына җырлау дигәнмени. Яшьләрнең башында күбәй бер бар, күп фикер аларның, ләкин алар курка, шул ук уллар аңламас дип, күп кеше хурлар дип курка инде. Минемчә, бөек татар ул Тукай. Шулай кая, банально булса да минем җавабым ул Тукай, чөнки бик шәп кеше булган, курыкмыйча әйтәм. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.